Hayırlı gün, исәнмесез балалар. Сезне математика дәресендә күрүемә шатмын. Математиканы күршең өйрәнгәнен карап торып кына өйрәнеп булмый дигән инглиз математика Айван Ниван. Әйдәгез без дә озак уйламыйча эшкә керешик. Укучылар, слайдтагы карточкаларга карап, дәресебезнең темасын билгелик. Укучылар, бүген дәрестә без күп урынлы саннарны баганалап кушарга һәм алырга өйрәнербез. Ничек уйлыйсыз, күп урынлы саннарны баганалап кушу һәм алу гамәлләрен башкару өчен безгә нинди белемнәр ярдәм итәр? Иң беренче, бу саннарның разряд составын белү. Шулай ук, 3 урынлы саннарны баганалап кушу һәм алу алгоритмын белү. Шулай ук, 20 эчендә кушу һәм алу таблицасын белү. Укучылар, әйдәгез, белемнәребезне яңартыйк, разрядларны искә төшерик. Сандагы беренче 3 цифр берәмлекләр классын тәшкил итә. Берәмлекләр классына берәмлекләр, дистәләр, йөзләр керә. Аннан соң меңнәр классы килә. Меңнәр классы берәмлек меңнәрдән, дистә меңнәрдән һәм йөз меңнәрдән тора. Алдагы класс миллионнар классы. Бу класска берәмлек миллионнар, дистә миллионнар һәм йөз миллионнар керә. Алга таба шул ук тәртиптә миллиардлар классы дәвам итә. Укучылар, берничә мисалга тукталыйк. 62459 санында 9 берәмлек, 5 дистә, 4 йөз, меңнәр классының 2 берәмлеге һәм меңнәр классының 6 дистәсе бар. Саннарның разряд составын искә төшердек. Алга таба күчәбез. Безгә алгоритм сүзе очрады. Нәрсә соң ул алгоритм? Алгоритм ул гамәлләрне билгеле бер тәртиптә башкару дигән сүз. Укучылар, хәзер без сезнең белән 3, 4, 5 һәм 6 урынлы саннарны кушу һәм алу алгоритмы белән танышырбыз. Мисалларны чагыштырыйк, аермаларына игътибар итик. Игътибар белән карасак, икенче баганада меңнәр разряды барлыкка килүен күрәбез. Мисалның җавабын табыйк. 3126 кушам 4292. Иң беренче берәмлекләрне кушабыз. 6 кушам 2 8 берәмлек. 8-не берәмлекләр разрядына язабыз. Дистәләрне кушабыз. 2 кушам 9 11 дистәгә тигез. 11 дистә, ул 1 дистә һәм 1 йөз дигән сүз. 1 дистәне дистәләр разрядына язабыз, 1 йөзне истә калдырабыз. Йөзләрне кушабыз. 1 йөз һәм 2 йөз 3 йөзгә тигез. Ләкин без тагын 1 йөзне өстибез. 4 йөз килеп чыга. 4 йөзне йөзләр разрядына язабыз. Алга таба берәмлек меңнәрне кушабыз. 3 кушам 4 7000. 7000-не берәмлек меңнәр разрядына язабыз. Җавап 7418. Укучылар, шулай итеп, безнең күп урынлы саннарны кушу һәм алу алгоритмы барлыкка килде. Безгә аны истә калдырырга кирәк. Укучылар, исегездә калдырыгыз. Беренче һәм икенче кушылучыны укыйбыз. Һәр сандагы разрядлы кушылучыларны ачыклыйбыз. Берәмлекләрне берәмлекләр астына, дистәләрне дистәләр астына, йөзләрне йөзләр астына, меңнәрне меңнәр астына һәм шулай алга таба язабыз. Разряд берәмлекләрен беренче разрядтан, берәмлекләрдән башлап кушабыз һәм соңгы дистә меңнәр разрядын кушу белән тәмамлыйбыз. Җавапны укыйбыз. Укучылар, хәзер күп урынлы саннарны алу алгоритмы белән танышырбыз. Мисалларны чагыштырыйк. Уң якта берәмлек меңнәр һәм дистә меңнәр разряды өстәлгән. Алу ничек башкарылганын аңлатыйк. 6 берәмлектән 7 берәмлекне алырга ярамый. Шуңа күрә алдагы разрядтан 1 дистәне алабыз. Ягъни күршегә керәбез. 16 алам 7 9. 9-ны берәмлекләр разрядына язабыз.
Дистәләрне исәплибез. 4 алам 0, 4 булыр иде. Ләкин без 1 дистәне алган идек. Димәк, 3 дистә була. Йөзләрне алабыз. 300-дән 400-не алып булмый. Шуңа күрә күршедән берәмлек меңне алабыз. Бу 10 йөз була. 10 кушам 300, 1300-гә тигез. 13 алам 4, тигез 900. Берәмлек меңнәрне алабыз. Без бер берәмлек меңне алган идек. Димәк, 4 алам 3, 1. 2-не күчереп язабыз, чөнки дистә меңнәр разряды юк. Җавап 21939. Укучылар, шулай итеп, күп урынлы саннарны алу алгоритмы барлыкка килде. Безгә аны да истә калдырырга кирәк. Балалар, без бүген сезнең белән күп урынлы саннарны баганалап кушу һәм алу алгоритмы белән таныштык. Белемнәребезне сынап карарга мин сезне дәресебезнең практик өлешендә көтеп калам.